Шекспир тормыш театр, біз кешеләр шул театрның актерлары дип язып калдырган. Бүген бу хакта без ачыктан-ачык сөйләшер өчен Татарстанның халык артисты Булат Салаховны чакырабыз. Юллар студиясына әңгәмәдәшебезне чакырыр мизгелләрдә килеп җитте. Хәерле кич, исәнмесез, Булат Нурдинович. Исәнме, Резеда? Рәхим итеп утырыгыз. Һәм инде үзебезнең балачак, яшьлек еллары хакында ачыктан-ачык сөйләшәгәле. Тапшыруыбызның башында әйткән идек. Шекспир сүзләре белән башлап җибәргән идек. Тормыш, театр. Шул театрда без кешеләр, актерлар гына дип. Моның никадәр дөреслеккә туры килүе хакында халык артисты белән сөйләшәсе килде әле безнең. Шуның өчен без сезне шушы студияга чакырдык. Аннан тагын бер сүз бар. Театр ул кием илгеченнән башлана. Һәм кеше тормышы да шулай ук. Туган авыл, туган яклар турында сөйләшмичә, бөек кеше хакында берничә сүз алып барып булмый. Идегез әле балачак илләренә кайтып килик. Шунда сәяхәт итик. Әгәр дә берәр кешегә кабахәтлек эшлисең килсә, балачагыңны искә төшер. Балачак ул бик чиста. Шуңа күрә син бер кешегә дә начарлык эшли алмассың дигән Федор Достоевский. Шуңа күрә балачак ул бик әйбәт әйбер. Балаларны өчен яраталар. Менә олы кешеләр. Чөнки аларда әле начарлык юк. Аларга юкмаган начарлык. Бездә бар инде. Һәрбер кешедә бар. Шуңа күрә алар теге баладан самимилек, рәхәтлек алалар. Шуңа күрә менә аларга ул кешегә яшәргә ярдәм итә. Сез үзегез кайсы яклардан, кай төбәктән? Мин инде бөтен бөек язучылар һәм артистлар чыккан яктан Арча районы, Алан авылында тудым. Алан авылы инде Курса авылына күчеп утырган авыл, әле узган ел гына аның 80 еллыгын билгеләп үттек без үзебезнең авылда. Габдулнасыр Курсави төзегән мәдрәсә, мәктәп иде. Мин шунда укып 8 еллык белем алдым. Сез үзегезнең әти-әниләрегез хакында искә төшерсәгез, әти-әниләрегезне ничек иттереп, нинди образга куяр идегез, нинди образда күрер идегез? Әнинең сөйләве буенча, әти безнең театрга мәхәббәтле кеше булган. Ул мин туган вакытта Алта авылга шушы үзебезнең колхозда инде врач булып эшләгән, ветеринарный врач инде вакытта. Ул инде курслар укып кайткан булган икән, анысын белмим. Ләкин мин туган чакта Курса авылында ниндидер эш белән киткән булып, алар куйганнар Зәңгәршәлне. Ул Зәңгәршәлдә Ишанбулов уйнаган ул вакытта. Аңар әйткәннәр, синең малаең туда бит ни исемне кушабыз дигән, аны репетиция ясап яткан вакыты булган. Ул борылып та карамаган, әйткән Булат кушабыз дигән. Шуңа күрә инде минем Булат дип кушкач дип герой бит инде. Шуннан кирип киткәндер әле бер җебе дип уйлыйм мин үземә, шушы театр җаны кагылулар. Шуңа күрә балачакны тагын бер кат әйтәм, бик матур, барыбер күңелле узды минем балачак. Аз булды. Чөнки кеше 20 яшькә кадәр балачакта йөри дип уйлыйм мин. Армиягә алалар 18 яшьтә символик булды дип, ләкин ул әле барыр бала. Сез бит инде үзегезне шушы Арча якларына, данлыклы Арча ягыннан дидегез, анда чынлап та инде күренекле әдипләр, күренекле татар халкының йөзе булган шәхесләр тәрбияләнгән. Менә шушы шәхесләр, әдипләр, язучылар, артистлар арасыннан сез кемне үрнәк үлги итеп алыр идегез? Мин безнең Арча районында инде бүтән төбәкләргә карагандыр да мактанып әйтте түгел. Электән Шиһабетдин Мәрҗани, Габдулнасыр Курсави, Күлтәси, Мәхмүд Алау, менә алар нинди зур шәхесләр инде. Шуннан Гомәр ага Баширов, Дияс Валиев, Мөхәммәд ага Мәхдиев, Гариф абый Ахунов, менә алар дүртсе дә Тукай премиясе лауреатлары уже. Горурланам, Тукайдан кала иң яраткан язучым итеп мин барыр Мөхәммәд ага Мәхдиевне саныйм. Минем 8 класс белемем бар. Хөкүмәт биргән, мин әйтәм, калганын мин әйтәм, үзем алдым.
Язучы драматург мөнбәреннән сез халыкка ни әйтергә теләдегез икән? Менә драматург та тормыштан театр эзләргә тиеш була. Тормыш елларын һәм юлларын узганда, бераз гына актерлык остасы булса да, тормыш җиңелрәк, җайрак килергә дип уйлыйсызмы сез? Үзегезнең тормыш юлын үткәндә нинди рольләргә керергә туры килде? Бер Булат кына да булып яшәмәгәнсездер әле, шулай бит? Бу ачыктан-ачык сөйләшергәме? Ачыктан-ачык сөйләшәбез бүген. Мен теге президентлардан күрмәкче галстукны салып сөйләшәбез. Сөйләштек. Галстукны салдык. Арада күзлек булмасын өчен күзлекне салып куям. Пияла булмасын әйбе. Пияла булмасын, алдашырга ереп бирмәсен. Ә бу үрдәкләр инде алдашырга ереп бирмәсләр. Алар бар дик, дөресе хакында, шулай бит? Әйе. Тормыш дигәч инде ул әлбәттә киң дәрьялар, диңгезләр күз алдына килә. Диңгездә төрле мәлләр була. Давылы да, җил яңгыры да, һәм инде шалт аяз көннәре дә. Шушы хакта сөйләшер өчен без сезне студияга чакырдык. Тормышыгыз, бүгенге көнегез һәм гомумән тормышыгызның еллары һәм юллары белән сез канәгатьме? Мин шын күңелдән әйткәндә, менә бүгенге көнгә үземнең үткәнем өчен дә, хәзерге көнем өчен дә бик канәгать. Авыр еллар булды дип ничектер мин әйтә алмыйм. Авыр булганмы ул хәзер, авыр булмаганмы? Минем 8 класс белемем бар. Хөкүмәт биргән, мин әйтәм, калганын мин әйтәм, үзем алдым. Шуңа күрә менә тормыш юллары шулай. Бик күп озак еллар төзелештә эшләргә туры килде бит инде. Төзелеш кешенең тормышында нинди дә булса роль уйныймы ул? Төзелешкә ничек килеп беләгем? Армиядә хезмәт итә, Байконур инде ракеталар җибәрәбез үзебезчә дигән соң космик корабльләр аша тегендә газеттан укыйбыз, аннан кайсы китте, кайсы нинди космонавт чыккан анда шулай. Ну, бит инде һәр армиядан кайткач каялар барасы бар. Шул вакыт аби миңа посылка җибәрде. Аны иң беренче инде укырга. Анда армияда укырга әйберләр күп түгел. Анда Капитал, ана Ленин томнары шулай иде. Аларны укып бетердем инде. Әміне «Человек и закон» деген журнал җибәргән иде абый. Карасам, тышында Шаллы шәһәрендә менә шушындый бик матур кунакханә дигән төп түгәрәк матур инде шул хәл. Мин шул кунакханәне күрдем дә Шаллы бетерен җире шул икән дип, мин әйтәм, мин Шаллыга киттем. Шаллыга килдем, абыйдан сорап мин әйтәм, кайда ул кунакханә? Әйдә киттек ди, алып барды ул миңа, менә ул ди. Кырыендан инде Чубурашка дип йөртә торган бер реклама тора. Әйеме, и бер зур котлован. Шул буласы икән. Мине иң беренче шул алдап чакырдылар, ләкин чакырдылар бит. Барыбер анда дизеп бетерделәр. 30 елдан булса да ана хәр бик матур итеп шәһәрдә хукырай утыра бөтен дөньядан күренә. Халык телендә түбәтәй бирә. Халык телендә түбәтәй йөри дип. Аннан соң иң беренче объектларым берсе менә минем Алла шулай теләгән микән инде Илдар Ханов памятниклар, һәйкәлләр төзеде бит инде. Менә иң беренче төзегән объект минем менә шушы җиңүнең 30 еллыгына булган һәйкәл булды. Әле менә күптән түгел генә яз көне картиналар галереясында Илдар Ханов белән очрашу булды шул һәйкәл турында. Ну, ничә 35 ел вакыт үткән бит инде. 35 ел вакыт үткән. Касканы киеп килдем янына, танысызмы, мин әйтәм, таныйм ди. Син Булат ди, мен әйтәм. Каян танып калган мин бит инде ул вакыттар миңа кайткан кеше. Ну, бик каты күп эшләгән егет, шуңа күрә танагандыр ул мине. Фотокарточканы бүләк иттем аңар. Тукай бүләген алды бит инде шуны. Соңлап булса да барбер менә яхшылык җирдә ятмас дигән әйбер бар. Ничектер төзелеш КамАЗ төзү ул вакытта культура белән бәйләнешеп барды. Тикмәгән Шамил Җанов әйтмәде, сез диде, бу шәһәрдә театрда төзедегез диде. Һәм дөресен әйткәндә, хәзерге заманның эстрадасына да сез нигез салдыгыз диде. Гомумән сәнгатькә гомерегез буе хезмәт иттегез. Әйбит. Аның менә Чишмә басы беренче баскычлары әлбәттә эстрада. Эстрадада дип әйтәсем килә. Иң беренче халык театрларында катнашуыгыз бар билгеле. Шуннан соң тагын бит әле сезнең тагын бер тармак Салават белән эшләгән еллар. Әнә шул чакларга да кайтыйк әле. Ул чордагы романтика ничек иде? Сез әйткәнчә, мин эстраданы
birinchi deb ayta olmayman. Baribir mening uchun teatr birinchi, estrada endi hoppelar ustida hoppe bo'ldi men baribir. Salavatda ishlaysanmi? Yo'q, men aytaman salavatda kimda ishlaysan? Teatrda ishlayman. Salavatdan ishlaysan. Men aytaman, unda men Shabashkada. Har vaqt shulay aytaydim. No, dunyo shulay to'g'ri kelgan endi 5 yil bo'yi birga bir ipini bir tilim ekmakni oshab, общежитияларда, гостиницаларда birga o'qiganmiz ekan. Ул o'zini avlona qaytib ketdi diplom olib. Men Chorlida bitin 16 yil turgan kishi u vaqtda salovat kelgancha yo'q bunda. Юмор, сатира сәнгатенә кирип киттегез, аны да үз иттегез һәм ул сезнең бик уңышлы килеп чыкты. Ничек менә тамашачыны әлбәттә инде сез бер вакытта да кеше язган әсәрне сөйләмәдегез. Сез бары тик үзегез хакында. Ә менә үз тормышыгыздан алдыгызмы, тирә-юньнән алдыгызмы? Миндә ничектер сарказм бик көчле. Башта государственный думадан килеп инде. Аннан соң төрле ситуацияләрдә шундый гаишниклардан килү, тагын кемнәрдәндер килү, килергә ярамаса да килеп җиреп дигән заман. 30дан артык юмор иҗат иткән булганмын. Аларны мен юмор дип шутламыйм. Алар куелды да бит сәхнәдә. Алар минем өчен бер кешелек мини спектакльләр. Гаи хезмәткәрләре, менә шушы безнең инде сәүдә, медицина юнәлеше. Яңадан соң килеп инде театр һәм тормыш. Булар барысы да спектакльме? Turmuş teatr, менә кай вакытта уй керә шундый, мен әйтәм, менә сәхнәдә барбер талантлы артистлар булып шутланабыз. Без гомумән труппада талантлы артистлар бик күп. Мен әйтәм, менә шушы сәхнәдә уйнаган әйберне тормышта уйнасак, без монда хәйр эштәп йөрмәс идек, мен әйтәм. Инде инде бай кешеләр кемнәрнедер алдарга, улар битен күзенә карап алды бит инде артист әйме. Кешене гәрчә ул кеше булмаса да кеше шул бит кабул итә бит инде. Шуңа күрә менә шулай булса дип куйган шаклар була. Ә театрга килгәндә тормыш дөрестән дә театр. Мәсәлән, шушы хәзер Госдуманы алай, әйме. Онда сугышлар бармы? Бар. Üstlerine su sibişerler, bir-birisine tükürerler. Onlar neyleri dürüst fikirler jitkirmekçi olalar halkka. Şol vaqtda teatr, onlarını qarab turasan. Şoluk zor kibitlerge gelip kirsen. Niшлеп onlar neydir? Vaqtiya muzeylardan ileride yersinler, kişiler. Tügünde bütün bir yaltırap tura, yalık yitip tura, reklamalar işli, bütün bir işli, onlar şok katıp, kişisinde akşa olmasa da muzey qararga kirgen zaman, şu kibitlerge kirerler bek. Çok medisinal kesene varsan da nakşunday. Sine, mene oturasan rahatlar değil mi? Bulgan ağırlığını bitirip, ya bulmagan ağırlığını var itip, tınıslandırıp, ya kavuşatıp çıkarı verirler. Tiyatr tügül mü? Tiyatr, turmuş tiyatr. Biz anın içinde artistlarına. Lakin mukavatla aytam, artistlarga kağılmay. Artistlar turmuşta ne içindir artistlarına bilmeyler. Bütün artistlara da kağılamısın bu? Yok, kübisine kağıla. Vardır truppa sayın bir iki artist kana, bütün yok. Olardanın şol artistlarga irengenden soň truppadan kiteler. Ничә образ иҗат иттегез микән сез үз тормышыгызда? Инде ничә ел сәнгатьтә, театр сәнгатендә? Нәрсә дип әйтәсе килә, шутлаганым юк. Мәсәлән, 50-дән артык роль уйнаганмын инде профессионал театрда, халык театрында елга 1 я 2 роль уйналды инде шуңа күрә. Точно гына шутын белмим. Bir şut bilen 9 yıl dövründe salavat bilen 800 konsertini alıp bardım men sen degəş nüjünlü şulay oldu dey. Anasın şutları men əmingə yaxın bolğan ekan. Oynagan rollərinizdən qaysısı көңелегезгә бик тә ошый һәм үзегезгә туры килә? Я булмаса инде хыялланасыз. Шушының кебек, шушы образда яшәргә иде дип уйлаган ролегез бармы? Менә соңган yazılarda мәхдүм булып уйнагадым мен. Бегәйбәт роле, сукырның таягын сындырды дигән фраза ошыйды мен анда. Моннан соң Зөлфат Хакимнең Курку спектаклендә Илдар булып уйнаган баш роль. Ул Зөлфат Хакимнең үзенә дә ошагандыр бәлки. Чөнки аның әйтүе буенча микән менә алан 50 яшәтелде. Зөлфат Хакимнең күптән түгел генә бер спектаклендә күрсәтмәләр бар, шул Куркуны күрсәттеләр. Ул алтын фонына кергән хәзер татар телевидениесенең. Аны 2 елга бер булса да күрсәтәләр. Гәрчә ул инде 15 ел чыккан булса, мин аны әлдә зылый-зылый карап отырам, үземне кызганып. Үземне түгел икән, мин Зөлфат Хакимнең үзен уйнаганмын. Ул үзе турында язган булган. Аннан соң
Әлі мен былай деп қызық үшін айтып берем. Мен екі драматург болып ойнаған кіші. Бірсі Зілфат Хаким, бірсі Туфан Аби Милнуллиннің 70 яшық юбилейінде Туфан Милнуллин болып шығып, сәхнеге кіріп, басқа бір 5 минут қыл шапқандар сен бар едің. Драматурглар турында сөз қойғаш, міне өзімнің Яр деген спектакль, өзім жазған спектакльде баш рөлін ойнау беге болды. Сенкі мен анда өзім ойнадым. Міне екі гene драматург түгіл, іс драматург болып ойнаған мен екен. Yazıcı dramaturg münberinden siz halkqa ne yetirge dilediniz ekan? Mine tura bara şulay, başta şehirler yazasın. Benim şehirler de bek köp. Şundan soň yumurlar yazasın, aymy. Şundan soň ömür boyu teatrda işlege şimdi teatrın bütün eýbirlerini bilip bitire başlaýsan. Näse kerek halkka, näse kerek tügel. Şundan soň fikir turup tura. Tuqtaly dramalar jitmey bite, komediýalar jitmey, men de yazıp garaým äli. Yazıp garaýsan, aymy. Ol eybetkene bir eýbir kelip çyga. Dramaturgda tagyn bir eýbir bolarga tiýiş, oldan görüşenlik. Meselen, bir yıl olmasa da 10 yıl aldan görürge tiýiş ol. Näse bolaşagyn, ili bolmaýaçagyn. Şoňa göre gürezeçilik digen eýbir bar. Gürezeçilik bolmasa dramaturgnyň oňunda ol ýazalmasy sugyna tutarır idi. Özüň aýtdyň bit, turmuş ul teatr dep. Mine dramaturg da turmuştan teatr izlerge tiýiş bolar. Menin karakterim oturmagan äli. Büyük zor hyalym any Yar spektaklinde de görsetken edim men. Bolajakda uzagrak turargaydy. Özüňizniň halkyňyzda nindi sifatlaryny ýaratmysyz, köre almysyz gel? Özümniň halkymda men iň birinçi ýaratmagan eýbir, aýmy. Mine 60 ýaşga ýetip gelsem de, menin karakterim oturmagan äli. Men bu oturmagan karakterimi yaratmayım. Gerçi koy bir kişilerin ucu 40'ta karakterler oturup bitken bola. Bir yaktan qaraganda oturmağı eybet, izlenmelerge yol açıla. Oturmağa eybet bitindi. Halkını bilip bolmay, bütünle ikinci yakka getirgen kel. Hazır men muşt halkım şulaydır. Başta mine tüzüş idim. Ana artist idim. Hazır dramaturg bolsam 3 ömür işlegen bolan bitindi. İstrada 4 öweli. 4 ömür, bir kişiye 4 ömür. Hayrangına bitindi. Naşar tögel bit. Naşar tögel. İkinciden mine koy wagtda yola gaylanırga kerek bu turmuşda. Mine şoňardaky girene almadım. Girenip bolmady. Ol naşar ýakda tögeldir. Naşar ýakda tögel. Mine turmuş ul teatr dedim bit. Turmuşda oýnay bilmem. Koy wagtda kerek. Muşka kerek de tögeldir endi. Mine sizden köp yıllar sınalgan dostlarınız var. Sizin bilen dost bolur için nindi sifatlarga ие bolorga gerek? Meňa kalsa, ana bir köp kişilerin şulay dost ol, şyn dost, ýeşdenlik birge oýnap isken, ýa birge okugan kişi şyn dost. Kızganyş, mine men şyn dost dep atap bergen kişileriniň birisi, ömür boyu svarşyk bolup işledi. Damer Yusupov. Mine 3-nji ýyl äli şol kiriş şol kolunda svarka aparatını tutan kiriş ölüp gitti. Kisekkine. Şundan soň BPK awar keçirdim bu eýbirlerini. Mine dostlar alar 60 ýaşga ýetkende uju tabylmay. Saratniklar bar, kollegalar bar. Goý birsin dost dep aýtyp bolaý. Lekin indi ol bala şakdagy tigi samimy işkirsiz dostluk tögel. Şyn ir bolup ýaşaw üçin bu turmuşda awurmy? Şyn ir bolup ýaşar üçin häzirgi zamanda turmuşda bik awur tögel. Oldan awurtyna garap berge kerek. Birinçiden anan soň hatynga salmaska kerek. Bu dünýäni barbyr ir kişi tartyrga tiýiş, gaýlany ultuydyryga tiýiş, akşany tabarga tiýiş. Gerçi bitinisinde hatynga berip bitirmeseň de semýany ir kişi tutarga tiýiş. Gümümen köňüligizge ýokyn şygyryňyz barmy sizniň? Tilegen eýbirler var. Meselen, şygylanmagan eýbirler galmady beýten, sen aýtkanda. Algysyp gitip, mine svarka aparat alyp goýdum, üzüme 14 ýyl boýy işlegen bitende. Men aýtam, tokta varit etip garaým äli. Bir nerse unutulmagan. Nişik bolgan şulay, türkü küzlük kine kerek, dürtdöp, 2 küzlük kerek. Owşy, balykçy. Owşy demekden men bir karşı bir gene tapar awga barganym bar. Bulda salavatlar bilen
Biz bardıq, salavat, xayr otmaqçılar bu ördekler. Men aytan tidirəb etdi. Qarayğa otub turib jiberdim, ördekler aşıp gittiler. Salavat atalmaysa qaldı. Ördeklerni qıtqardım. Nasıl meni avga alganlar da yo'q, marasim da yo'q. Balıqqa kelgende men aprel ayında maşina artına qormaqni solib qo'yam. Men aytam, atdan sayan balıqqa yarayacakman deb. Noyabr başında kira alıp qo'yam. Bu yil bo'lmadi, endi kelasi yilga boram deb. Siz tavakkal kishimi? Yo'q. Tavakkal kishi tugilmaydi. O'zimni qo'yaqda sovuq oyoqliqda g'ayiblim. Mana menim aytmay qolgan, o'zim yaratmagan bir ne bu? Yetishmagan yo'q. Tavakkallik yetib bitmayman. Üstde so'qqa qo'y degan, mana qo'yaqda mana kinolarda ko'rsatadilar. Miltiq tizilerde siylashalar, miltiq siylashalar, amerikanskiy kinolar, bütün shularni. Ot endi. Ot. Mana shulay bir yetmayman. Shin muhabbat bormi ol dunyoda? Shin muhabbat ol yosh ham romantik vaqtda bo'ladir. Ol muhabbat bularga tegish menimcha ne? Qavusha olmagan muhabbat. Ömür bo'yi o'ylaysan, mana shuni qavuşmagan deb. Qavuşsang nesa unutilib endi. Mana birda o'pmisi qolgan qizim bor ekan. Yosh vaqtda, onsi da 18 yoshga qadar. Mana shu shin muhabbat bo'lgan ekan degan fikr bor menda. O'sha men seni yaratam deb kuyovga chiqib, bolalar topib yashaysan ekan, ulug'ja yelanu menimcha. Shu muhabbat mana bo'la olmaysa qolgan bir xayol. Turmushning ma'nosin mana shu o'nlab yashadim deb ayta olasizmi siz? Tag'in armiyaga qaytsam, mana shul, ayma. Anda diyovlenigina o'sha. Anda oylar bo'yi yomg'ir yog'may, gilzil. Mana shu vaqtda bir zaman o'zingning eng pishiroq obzorda, ili qopqa tibinda suvda pishiroqda o'ynaysa kela. Ya bir og'ash ko'rasi kela. Qo'yin og'ash. Yeganda butun tirlog'ash. Xiyol. Shul hozir mana ma'na shul ekan deb o'ylaysan. Men bu turda she'rda yozdim. Deganda postda turgandayman. Onam qaytdim, eng birinchi ish etib mening qopqa tibinda yomg'ir yog'gan, shul pishiroqqa yotib olmadim. Mana turmushning ma'nosi shunda bo'lar. Situatsiyaga nechik kelib bilasan. Ya masalan, Qozonda bir onda mana o piramida o'rnida elek durt zallı kinoteatr dizileri, Batinchok tuzata boshlagan edi. Biz shunda ishga kirdik. Ani otib-atdilar da, hozir piramida deb qo'ydilar. Onu bitira olmadilar. Shu vaqtda men bunda Svarkada varit deb o'tiraman. Menim istamda ulu 24 metrli plita qo'yalar. Aymi? Menim istam Vera o'rnina mayna значит вниз, Vera наверхda kranovoy hali tajribasiz qiz bo'lgan. Vera deb aytgan olmayna. Amin bunda o'tiraman. Men o'ldim anda уже. Men so'nggi sekundda butun dunyomdan tiraga aymi. Nechikdir men avlaytib o'zimni shitga otib olgandim, deb buh etib ketdi. Men anda satta qayerda qolmaydi. O'ldim men anda уже. O'ldim. Mana shundan so'ng уже qo'rquvdan oynag'ash, shokovoy bu kliniskiy smert почти, shokovoy состояние. Sanırım şu ma'nosini yaraysan qoldim deysan. Hozirgi vaqtda Allohga shukr yashadik. Deysan, kishiga nasharlik ishlayman, dushmanlarim yo'q deb aytdim. Mening bir büyük zo'r xiyolim ana yar spektaklida da ko'rsatgan edim men. Bolashaqda uzoqroq turargaydi. Nende planlar bilan yanib yashaysiz? Bizning o'tganlarimiz qutishqish. Kelajagimiz eskitkish. Shulay bo'lgan, bar ham shulay bo'lacaq. Shunga ko'ra ortaqlarni qoldirib, ortaqlarga o'tib, ortaqlarga shukr etib, oldaqlarga amal etib yashaydigan degan fikr bor. Bizning shahardoshlarımizga, sizning tomoshachilaringizga aytir so'zlaringiz, yetkirasi fikrlaringiz bordir. Rahim etingiz. Tomoshachilarga nima aytazim kelar? Kishi hozirgi zamonda umid bilan qo'rquv orasida yashay. Umidlanirga kerak. Hozirgi zamonda qo'rquvni olib tashlashga kerak. Qo'rqmaycha yasharga o'rganishga kerak. Baxtli bo'larga tirishishga kerak. Baxt ol
гомерлек булсын. Гомер бәхетле булсын. Аннан соң тагын бер теләк бар минем, концертны бетергәндә шулай әйтергә яратам мин. Инде бу зур кеше сүзе. Күршеләрегез белән тату ясагыз, күршеләрегез үзегездән бай булсын. Бирмәсәләр дә сарап кермәсләр. Булат әфәнде, чынлап та сезнең тормыш итү сәнгате искиткеч матур. Сезнең үткән тормышыгыз, андагы юллар, еллар искиткеч мәгънәле. Сезнең тормыш турындагы фәлсәфәгез дә үзенчәлекле. Безгә булар бик кирәк иде. Без моны ишетәсебез килгән иде. Шуның өчен сезне шушы фәлсәфи бакчабызга да чакырдык. Сезгә яңадан яңа иҗади уңышлар, бәхет, шатлык, гаилә иминлеге теләп калабыз. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Шулай итеп, еллар тапшыруы ахырына якынлашты. Бүген безнең студиябызда кунакта Татарстаныбызның халык артисты Булат Сәләхов булды. Киләсе очрашуларга кадәр хушыгыз. Рәхмәт сезгә.